татар һәм башкорт халкының курай дигән бик борынгы уен коралы бар. Менә шул курай турында халыкта бик матур бер легенда яши. Бик борынгы заманнарда безнең җирләрдәге бер хан үсмер малайларны берәм-берәм үзенә чакырып, шулардан чәчен кырдыра торган булган. Әмма чәч кырган малайларның хан берсен дә кире кайтарып җибәрмәгән. Һәр кайсын шунда ук үтертә икән. Ни өчен ул аларны үтерткән? Моның сәбәбен берәү дә белмәгән. Менә көннәрдән бер көнне бер ялгыз хатынның бердән-бер малайына да шират җиткән. Хан чәчен кырдыртырга аны да чакырган. Малай хан сараена китер алдыннан әнисе аңа төше икмәк пешереп биргән. Ул әйткән: "Мә, улым, тамагың ачкач утырып ашарсың", дигән. Шулай итеп малай әпиен кыстырып сарайга киткән, хан янына кергән һәм күп сөйләшеп тормастан ханның башын бик әйбәт юешләп, үткен пәке белән чәчен кырып та төшергән. Менә шул вакытта ул гаҗәеп бер нәрсә күргән. Ханның башында имән бармак чаклы мөгезе бар имеш. Ханда нәкъ шүрәле шикелле мөгезле имеш. Малай эшен бетергәч, хан аңа әйткән: "Син инде минем мөгезне күрдең. Ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең, шуңа күрә мин сине үтертәм", дигән. Малай: "Ярый, риза", дигән. "Тик син миңа менә шушы төше икмәгемне ашап алырга рөхсәт ит инде", дигән. Хан рөхсәт иткән һәм малай ипләп кенә ашыкмыйча гына авызын чәпелдәтеп икмәкне ашый биргән. Хан да моның ашаганын карап тора торгач кызыгып киткән. "Икмәгең бик тәмле күренә. Кая, миңа да азрак сындырып бир әле". Малай шамалап кына сындырып биргән. Хан ашый башлаган һәм исе китеп: "Нишләп бу икмәк шул хәтлек тәмле?" дип сораган. Малай аңа ничек итеп җавап биргән: "Моны бу икмәкне әнием үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул. Шуңа күрә шундый тәмле ул". Моны ишеткәч, хан шактый аптырап калган. "Булай булгач, без синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыктык. Без хәзер синең белән бер туганнар булабыз бит. Бер туганны үтерергә ярамый. Инде нишләтергә сине?" Малай бер нәрсә дә дәшмәгән. Ә хан бераз икеләнеп тора торгач, малайга әйткән: "Ярый, мин сине үтертмим, ләкин бер шартым бар. Кырлы кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кипкәнен чокыр башыннан табарсың. Менә шу кураны кисеп ал да, мөгез турында сөйлисе килгән саен шуңа гына өрә торган бул. Аңладыңмы?" Малай шатлыгыннан "Ярый, риза", дигән. Шулай итеп хан аны өенә кайтарып җибәргән. Малайның вакыт-вакыт мөгез турында бик сөйлисе килсә дә, вәгъдәсен бозмаган. Һамман шул кырдан кисеп алган курасына гу-гу өрергә тотына икән. Тора-бара ул көпшәнең югары башына тишекләр дә ясаган. Шул тишекләргә баскалап, югары нечкә тавышларда чыгарга өйрәнеп киткән. Шулай торып малай төрле көйләр уйнарга өйрәнеп киткән. Хәзер инде ул мөгез турында сөйлисе килгәндә генә түгел, телдән әйтә алмаган берәр уе, хәсрәте бар чакта да шул көпшәсенә алып өрә икән, уйный башлый икән. Ис киткеч моңлы матур уйнаган ул. Халыклар аны таң калып тыңлаганнар. Кеше теле белән әйтеп бирүдән гаҗиз хисләрне уятучы курай дигән гаҗәеп нәрсә әнә шулай туган имеш. Курай бар сагышын сөйли, бар моңнарын кили татарның. Оча күңел хыялына таба иярендә тулпар атларын. Бүген тапшырубызда курай моңнары яңгыраячак дуслар. Һәм инде безнең бүгенге тапшырубызда Риваят фольклор ансамблінің жетекшісі Руслан Габитов. Алай гына да түгел Зилфәт, бүген безнең студиябызда Казан шәһәренең 20нче музыка мәктәбе укучылары да чыгыш ясаячак. Һәм әлбәттә инде безнең белгечебез дә әлеге мәктәпнең укытучысы, курай белгече, курай тургай ясаучы Рафаэль Гайзетдинов. Рәхим итегез, Рафаэль абый.
Rafael Efendi, isenmisiz? İsəmisiz. Hoş geldiniz bizning avlag'iyimizga. İsəmisiz qonaqlar, İsəmisiz hörmətli televizor tamaşaçıları. Bugün meni qonaqqa chaqirdilar. Şuşa 1000 yillik tarixi bo'lgan Quray instrumentining tarixini sizlarga ham uning o'zimchaliklari turida men bunda qonaqqa. Mana eng birinchi endi ko'z tushgan aybirgagina ko'rsatasim keladi televizor qarovchilarga da. Qarag'iz, mana bu Qurayda Tatar Qurayi deb yozilib qo'yilgan. Boshqirt Qurayi tugul, Tatar Qurayi deb yozilgan. Mana endi Rafael Efendi o'zi ishli, mana shunday Quraylarni ham bizning topshiruv barishida shu haqda endi tafsilabroq so'rashamiz. Shulay bit. Muhtaram tomoshabinlarimiz, avlag'iyimizga rahim etiniz. Avlag'iyga kelgani. Topshiruvimizning birinchi turini boshlab jiberamiz. Bizning maydonchig'imizda Turg'ay ansambli ham rivoyat folklor ansambli. Turg'ay ansambli endi bizning mana shunday nani do'stlarimiz. Endi rivoyat ansamblini bizning televizor qarovchilar endi barisida bilalar. Mening yonda 20-maktabning Turg'ay, Quray ham bayon darslari o'qituvchisi G'iniyatulina Liliya Minnulla qizi. Shulay bit. Kuchli olqishlar bilan yetigalik go'zal o'qituvchi opag'izga ham biz sizning bilan hozir nindidir o'yin o'ynaymiz. Shulay bit. Shulay. Mana boshda endi men ko'rsatib o'tayman televizor qarovchilarga sovutini da ko'rsatasim keldi. Eng birinchi mana shunday motor etib ishlangan sovut. Ayindaning ishida tog'ida motorroq mana shunday Turg'aylar. Bu yangi ibir deb anglatdilar menga. Turg'ay Quray, meni mana o'zimcha Qurayning malayi deb yurtaman. Durust bo'lsa, agarda shoy deb aytirga mumkin bo'lsa, hozir biz re major gamasin o'ynab ko'rsatamiz ul Turg'aylarda. Osqa ham iska o'ynaymiz bolalar bilan. Osqa ham iska. Ayyo. Mana anglab qaragan deydi güzel. Narsalar menga nedir qiziq ayber shaharga tegish deb aytgan edim, naq shulay. Rahim etingiz bolalar. Bolalar turamiz. Mana shulay, ayyo. Hozir biz sizga bir kuy o'ynab ko'rsatamiz. Ayda shu aytamiz. Ul kini o'ynasınlar, ayvet, nindi ekanini aytmagiz. Bizning rivoyat ansambli ul kining nindi ekanini bilirga tegish bo'ladi. Aydagiz bilib qaraylik. Ayda qiziq ishin. Cevabı var mı gayindir Ruslan? Cevabı bilmez. Bu jirni bilmeyen kişi yok indi. Elbette indi bu bizning yaratgan jirimiz, To'qayning jiri, Tuğan til, şulay bit. Dürüst mü bağlar, yok mu? Dürüst ettim Ruslan abiyimiz. Tuğan til, dürüst. Aferin. Bu yolu ağırrak ne mi? Birenin indi ağırını bilmey turganını oynağız hali. Keliştik mi? Aydagız. Lili apası ağırrak ne? Rahmat. Aferin. Mansın bilmegensizdir indi rivayet, ha? Mansı qatlav olarak lakin şulayda bildik. Kim nişik atıydı bu jirni? Kimdir suda deb atı, kimdir garmonchi bo'lsin, yarın. Şulay bo'lsa kerak, şul jiri bo'lsa kerak, evet. Dürüst mü bağlar? Rivayetler bildiler. Amına hazır Turg'aylar, aydagiz, siz tirishib qaraysizmi? Ruslan abiyingiz narsa o'ynar, bir narsa o'ynar ol hozir, evet. Siz bilirga tegish. Tirishib qaraymizmi? Yaray, yaxshi. Ruslan ayda birer bilganni, sen bek ovurni so'ylamaydi bolalarga, yami? Yarar endi, tanilgan bir jirni o'ynarman. Ya? Bildiler şulay ya. Aferin. Bu tabırak oynara tırıştım, barbar bildiler. Hazırki balalarını buqtab bulmay, bulardan da akıllırak yok hazır. Endi şu minutlarda biz to'xtatib turik ham so'zni aydagiz hali Roz bilan bizning bugungi bilgishimiz Rafael Efendiga berik.
Татарстан Яңа Гасыр телеканалында аулагы тапшыру дәвам итә. Һәм без бүген Курай, Тургайлар турында сөйләшәбез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз игътибар иткәнсездер, безнең тапшыруыбыз башында риваят яңгыраган иде. Әлеге риваятны беренче тапкыр мин Татарстан радиосыннан ишеткән идем. Аны Татарстанның Россия халык артисты диктор Айрат Арсланов укыган иде. Рафаэль абый, бүген Курайлар, Тургайлар турында сөйләшәбез. Чын Курай ул нинди була? Шын Курай, біз бүгінгі күнге қадар башқұрт Курай деп кенә белә идек. Минем белүемчә, біз 1000 еллык халык. Ул вакытлардан уже Курайлардан уйнаганнар. Курай ул бик җиңел ясала торган инструмент. Ул вакытларда Курайда Кура инструментлар үләннәрдә ясаганнар. Хәзер инде хәзерге чорда без 21 гасырда яшибез. Менә мин үзем ясыйм инде тимердән һәм агач төсенә кертеп, аларны мин буйым. Бу инструмент музыкаль инструмент кына түгел, сәламәтләндерү инструменты. Монда бу инструментлар һәрберсе аның бер генә нота тавыш чыгара торган. Һәрберсендә монда бер төрле тишек тә юк, бер төрле тишек. Менә минем кулда ре, фа һәм ля ноталары. Алар инде булалар 8 төрле нота. Туктагыз, бу тургайларны сез үзегез уйлап таптыгыз һәм үзегез аларга исем куштыгыз, шулаймы? Тургайлар бер үзегенә бер кашанда һавада сайрамыйлар. Аларга кирәк менә теге бердәмлек, берничә нәрсәтә кошчык очрашкан чагында гына алар бик матур итеп сайрый беләләр. Һәм бу ни өчен тургай булды? Бу бер генә инструментта бер кашанда бер кидә уйнап булмый. Аңа кирәк берничә бала кирәк, һәм берничә бала кулына һәрберсенә берәр инструмент итәргә. Шул чагында гына көй чыга. Мин шуның өчен тургай дип атадым. Менә бу сезнең каршыда чыгыш ясаган балаларның ансамбль исеме тургай булды, чөнки алар әлемдә иң беренче тургайда уйнаган балалар. Менә бит искиткеч. Беләсезме, тургайлар һәм риваятлар безгә хәзер капкалы уенын уйнатып күрсәтәчәкләр. Әйдәгез әле бергәләп карыйк. Аулак илебездә бик күп тапкырлар уйналган капкалы уенын уйнарбыз хәзер. Сезнең белән аның тәртибе башкачарак булыр. Руслан аңлатып китәле. Ниндирәк була бунысы? Хәзер без ясаячакбыз түгәрәкне. Түгәрәк ясыйбыз һәм Рафаэль абый безгә баянда уйнап торачак бию киен. Бию кие астында без бии түгәрәк буенча барачакбыз. Ике кеше капка ясап торалар, шушы тастымал тотып. Капка ясап торалар. Музыка туктау белән, кашан музыка туктый, шул вакытта капканы кинәт төшерәләр, капканы. Кемнең каршында капканы төшерәләр, шул кешегә җәза биришә. Җәза бирелә. Яхшы. Әйдәгез, Вилдан, без икәү капканы үтибезме капка ролен? Әйдәле, менә бер башын тот. Без менә айтып басабыз икәүме? Менә шулай дип. Әйдәгез, киттек. Опа. Руслан үзе калды. Мин дә калдырдыгыз. Ярый. Русланга нинди җәза бирәсез? Әйдәгез, балалардан сорыйгыз. Менә безнең бер дә балалардан сораган юк. Балалар, Руслан абыегызны нишләтәбез? Җырласын. Җырласын. Тагын нинди тәкъдимнәр бар? Әйдәгез, тагын нишләтеп була? Әтәш шикелле кычкыртабыз. Әйдәгез, әтәш шикелле кычкыртабыз. Афәрин! Рәхмәт. Әйдә, Вилдан. Тот башыннан күтәрде капканы, киттек. Бу кызны калдырырга тырышкан икән безнең Рафаэль. Я нишләтәбез? Кызлар, әйдәгез, әле мин уйлыйм, әтәш булып кычкырдылар, җырлалар, бийләр, бәлки табышмак әйтсен безгә берәр инде, табышмак. Безнең тема бүген Курай булган икән, Курай турында бер табышмак бәлки әйтсендер. Нинди Курай турында табышмак? Әйдәгез, әле нинди табышмак? Урманда кистем, эшен баурын уйдым, кабыргасын ике тиштем, әби киен ишеттем. Нинди уен коралы икән, беләсең балалар? Бауры белән нәрсәсен алдым дисәң әле? Баурым белән. Эшен баурын уйдым. Эшен баурын уйган. Аннан соң ике кабыргасын тишкән. Әби киен ишеттем. Әби киен ишеткән. Нәрсә микән бу? Агач Курайы. Курай дөрес! Агачлар Курай. Дөресрәк әйткәндә,
Ағаш рәңге құрай. Әйдәгіз, давам етеміз ойынымызны. Вилдан қапқаны көтердік, кеттік әйдәгіз, Рафаэль абай. Біздің мына Алия қалды біздің құрметлі телевизор қараушылар. Ягіз, Алияны нишлетеміз енді риваят һәм Турғай ансамбльләре. Аларны Турғайда ойнадылар, қазір бәлки Қурайда ойнап көрсетірлер. Барысы да бірге. Барысы да бірге. Әйдәгіз, біргелік болғанда көңілдірек та була. Ойнап көрсетесіз ме? Әйе. Балалар. Аула ғойыбызда яш буын 3-4 сыйныф оқушылары Турғай ансамблі башқаруында Қурайда күй. Рәхим етіңіз. Әфәрин, балалар, мына сізден сұрайсың мұна келешін, шындай матур етті бұнез, бармақларыңызға еқмей. Қурайда ойнарға үйренерге ауыр ма, жеңіл ме? Ауыр да жеңіл де бұл ол. Ауыр да жеңіл де. Мына, мәселен, мен үйрене алам ма Қурайда? Әйе. Мына, бүгін гіне үйреніп бұла ма? Бір күнде гіне де бұлмай. Бұлмай ма? Бір күнде бірер күй гіне болсарақ шығарып үйренерге бұламысың? Бұла. Ниндейні? Мына, көрсет әлі сен мен, айда, үйрет әлі, кел әлі. Мына, сен бұла дейдің, бұлмай дейдің, ауыр да жеңіл де. Мына мен қазір сен үйретіп, бірер енді күй болса шығара алам ма? Суда-суданы бұла. Суда? Нешек етіп? Давай, сен мен үйрет. Мына нешек ішлерге керек? Дұрыс тұттан мы? Жоқ, дұрыс түгіл. Мына мұндағысын қапларға ма? Әйе. Қаплайын. Башқа қолы білен. Бұлай. Шушылай ма? Жоқ. Нешек әлі? Бұлай. Мұны бұлай тұттырға керек. Сол қол, демек, сол қол мына бұлай тұтамыз. Башта бұлай 2 тапқыр униз. Бұлай 2 тапқыр. Бұлай 2 тапқыр. Анар бұлай. Анар тағын шулай. Ха. Мына. Әйе. Анары? Болды бейт, мына. Оқытушы яқшы болғанда, бар нәрсеге де үйреніп болады. Бек зор рахмет сеңа, молодец. Мына шулай құрбәлі телевизор қараушылар, әгер де енді шынлап тұрып үйренерге тілесең, бар нәрсеге де үйренерге болады. Әгер де бек қат тілесең, хатта президент боларға болады. Сөзді береміз Розыға Хаминді қонағымызға. Сәләтлі кіші бар яқтан да сәләтлі дейлер, бұл шын екен. Шынки Зілфәтібіз жырлый да біле, міне қазір Қурайда да ойнай біле, әфәрин. Тілесең үйреніп бұла бет, шулай беті Рафаэль абай. Бұл инструментларын ойнағанда оларға нота грамотасы білу керек түгіл. Онда музыкальный жетекшінің ноталарını біліп, оларға нәрсетеге көрсетмей үйріп тұруғына керек. Бұлар енді үпкелеріне шестарталар, Сулыш органларын нәрсетеге нығыталар. Бұл бірләштірі балаларыны, шоның үшін бик файдалы инструмент деп мен мұны ясарға кіріштім. Рафаэль әфәнді, сіз Қозан шәһәрінің 20-ші музыка мәктәбінде оқытасыз. Әйтігізші, бүгінгі күнде Қурай түгерәклері, олар популяр ма, yok mu? Ғыммен алғанда Қурай музыка ойын құралы, ол популяр ма? Әр бір халық өзінің өткенін бик яратып, бик соғынып, аманы нәрсәтеге көтерге тырыша. Ләкин бізде менә бұл қазір бара, башлангычы Менә шуны үстерергә иде безгә дә. Без аны үзебез генә сез һәм без генә аны үстереп бетерә алмыйбыз. Безгә кирәк монда дәүләт ярдәме.
мәктәпләргә шушы курайлар, шушы инструментлар, башка дәүләтләрдә кебек уйнасалар, өйрәнсәләр, без әлбәттә бу инструментлар бик популярлашыр, аның бик кирәге безгә бар. Амин, шулай булсын. Шушы урында тукталып торырга тәкъдим итәм. Сүз Зилфәткә. Курай турында сөйләшүебезне дәвам итәбез һәм Руслан менә бик матур итеп Курай турында сөйләдең. Дәвам итәлне балаларга да кызык, минем үземә дә кызык. Менә без барыбыз да беләбез инде, сез кулларыгызда тотып торасыз, сыбызгы Курай дибез. Бу инде хәзерге вакытта уйналына торган Курай. Тагын беләсез, сез башкорт Курайын, шулай бит, башкорт Курай дибез. Көпшә Курай инде ул. Тагын бер Курай бар, дуслар. Менә ул иң борынгы Курайларының берсе дип әйтергә була. Менә мин монда ул Курай. Бу Курайның исеме, дуслар, Нугай Курай дип атала. Менә карагыз әле, читтән караганда да, бит, аның төзелеше туры түгел. Нидер кәкере, улы бөкере, ниндидер шулай бит. Ни өчен Нугай Курай дип атаганнар икән бу Курайны? Бу бит башкорт Курайына охшаган, ләкин аермасы бар. Беренчедән күрәсезме? Менә монда шалкан киселгән, кисеп алынган, туры киселмәгән, шалкан киселгән. Һәм менә монда тавыш чыгарыр өчен кичкенә генә тәрзәчеге бар. Ни өчен кирәк? Бу Курайда, дуслар, уйныйлар тел ярдәмендә. Шуңа күрә Нугай Курайдан башка аның икенче исеме бар. Тел Курай дип йөртелә. Шики менә монда телне кертәләр дә һәм тавыш чыгаралар тел ярдәмендә. Тагын бу Курайның аермасы нәрсәдә бар? Карагыз әле. Монда бары тик 2 генә тишек бар, шулай бит? 2 генә тишек бар бары тик. Икенче ягында юк. Ә бу Курайларның 7 тишеге. Башкорт Курайында, Көпшә Курайда 5 тишек, ә монда 2 генә. Хәтта 2 тишектән дә төрле борынгы көйләр уйнарга була, дуслар. Хәзер мин сезгә тәкъдим итәм. Керәшен татарларының Нугай Курай дигән борынгы җырны. Шәпме? Әйе. Әйбәт уйныйлармы абыйларыгыз? Әйе. Апаларыгыз ничек шәп бейдәйме? Әйе. Менә шушының өчен, сез шундый молодец булганыгыз өчен, безнең Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе сезгә бүләкләр өләшә. Монысын инде олылардан башлыйк. Руслан абыйларыгызга бирик моны. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт кабаттан килгәнегез өчен. Һәр вакыт килеп торыгыз. Безнең ишекләр һәр вакыт ачык. Ә монысы инде балалар сезгә, сезнең мәктәбегезгә, сезнең менә шу түгәрәгезгә инде матур итеп аны саклап тотарсызмы? Һәм инде башка балалар килгән сайын менә моны безгә Татарстан Яңа гасыр телевидениесеннән Зөлфәт абый бүләк иткән дип әйтерсез. Ярыймы? Мин Курайга өйрәткән, мине өйрәткән кызга бүләк итим әле моны. Молодец, рәхмәт сиңа. Бу сезгә. Инде әйдәгез сүзне хәзер кабаттан Розага һәм бүгенге тапшыруыбызның белгече Рафаил әфәндегә бирик әле. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз мәгълүматка бик бай булды. Без Нугай Курай, Тургай турында да бик күп мәгълүмат алдык һәм моның өчен әлбәттә сезгә рәхмәт, бик зур Рафаил абый. Сезгә үзегезгә ничек ошадымы соң бүгенге тапшыруыбызда катнашырга? Бик тә ошады. Мин бу программаны һәр ял көне нәрсәдә карап барам. Бик ошый. Бу бик кирәкле безнең өчен, күптән кирәк инде мондай нәрсәләр. Миңа бик ошады. Рәхмәт яусын сезгә килүегезгә, әлбәттә инде укучыларыгыз да күп булсын киләчәктә дә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, хәзер исә сезнең өчен Тургай ансамбле чыгыш ясый.
Башың пошта музыка уйна, уйный белмәсәң, уйнаганны тыңла диләр халыкта. Мин башка чарага әйтер идем, уйный белмәсәң өйрән. Безнең балаларыбыз кебек. Шулай бит? Нақшылар өзім, мен сенің білән келешем, білмәгәніңнен түгел, әлі білірге тілемәгәніңді үйретірген мүмкіндер бұл балалар. Біз енді қазір шушы минутларда сіздің білән саубылашабыз, қызғаныш вақыт деген әйбір, ол енді Үтә дә ките. Келесі шырашыларға қадар, әлі алдағы тапшырыларымызда да Алла берса, тағымна шындай матур, сәләтлі балаларны көрерге ясын деп, оңышлар тілейбіз. Сау болыңыз.